Benim подписчикларым, миңа язылучылар, һәм мине карап баручылар. Менә әби бүген ялкаланды. Карагыз әле. Bir meşil gene pişirip koydu aşı. Менә yerinde әби бүген. Ну, бөтен эштә эшләп утыра, конечно. Моны гына түгел, ашны гына түгел. Менә бик яхшы bir meşil кичә алып кайттык базардан. Тупмач басасым килмәде. Әле аны хәзер бик ашыйсы да килмәде, организм сорамады. Менә шулай итеп bir meşilне сырады ул, конечно. Очень вкусно. Менә итләре. Мен bir кисәк бозау ите. Bir канаты куйдым. Ну, казынның канатының итле җире инде. Короче, менә. Ите ул безгә, без икәү генә. Менә мысы кабырга. Мен специально гел кабырга алам ашка. Майлыны специально алам. Яратам майлы. Бик тәмле була ул тызганманы башасаң. Аның шупасы да файдалы була. Майлы ит ашарга курыкмагыз. Ул җилечне генә куздырты. Кемнең застой җилечи. Менә шулай итеп ашарга кирәк. Җылы аш эчәкләргә дә файдалы. Шулпар туйыз. Менә шулай итеп приятного аппетита нам. Без инде, конечно, ашап эчтек инде. Иске калдык ашарны йылытып менә мысы. Ну, мысы да ашап куербыз әле. Өйдә яткач бөтен ашалган нәрсәгәдер. Очень вкусно. Очень вкусно. Ana kaynatıp siktirip alam da söndürem onları. Ucu pişken. Buramda bugün balıklıken bugün ana yumuşak kına korday oval dezgeni çütkeni basmırını Мындыкенне исигына килә котларның. Может, яшьләрнең дә шулай исигына киләдер. Это булмый бит, организм разный. Менә шулай итеп, приятного аппетита нам. Добрый день сезгә барыгызга да хәерле көннәр, хәерле сәгатьләр, хәерле минутлар. Һәрберебездә исән сау булыйк, бәхетле булыйк, тыныч тормышлар телик. Ходаем Раббым бер Ходаем ярдәмеңнән ташама. Менә әле кар эремәде, төшкән кар. Иртәгә дә кар ява дигән булды инде. Приятного аппетита нам. Пока-пока.